Гөмбә бит бу. Кайсы каенда, кайсы син? Сәлам, Госман! Галей сәлам. Сине урманда очратмасам, башка җирдә очратып булмый. Кая булыш әле, торып булмый. Ух. Кара әле, Госман. Ә? Син ни пычагыма чиләк тутырып чебен гөмбә җыйдың ул? Тещага пойдет. А, Әле киткәннән барлап калган иде. Карап торам, син канлаеп киткәнең бит. Корсак җибәргәнең димме? Ни пычагыма җибәрәсең син ул корсакны? Сине барыбер председатель дип куймыйлар. Кара әле, Гали. Да. Беренчедән, корсак ул сиңа сакал түгел, аны җибәреп булмый. Ну, Ул үзе үсә ул корсак. Менә ныграк үсеп китте шул. Күршенең корты чакты ахыры. Карап торам сине, умартасы белән чакканнар. Нәрсә әле болай таң тишегеннән бик веселый? Рәйм Госман хатынны роддомга озаттым иртән. Да ну? Да. Кара, ничәнчесенә китте инде ул синең? Бишенчесенә китте. Соң алай булгач, син мине куып җиткәнең бит. Минем дә, минем дә биш бала бит. Ул бит минем теге юан, калын нәрсәем. Беләйме, Госман, мин аның бала узганын сизми дә калам. Карыйм, өйдә бер бала. Тагын борылып карыйм, тагын бер бала. Э, әле болай эчеп йөрсәң, хатының җиде бала табып, Путиннан газель дә алыр әле. За многодетный дип, име? Кара әле. Мин биргән списоктан продуктлар алып килдеңме? Список буенча эшләр болай тора, Госман, име? Безнең бер жарты, и шул бер жартыга күпме закуска. Главный, бөтенесе тозлы. Хәр укып китәм менә. Тозлы балык, тозлы кыяр, тозлы помидор. Ни пычагыма безгә ак бүрә? Соң, язгач, значит, кирәк, ник алып килмәдең бер әйбер дә, ә? Ник алып килмәдең? Ну, мин гөмбә белән иснәрбез дә пойдут дигән. Нинди гөмбә, Гали, нинди гөмбә? Ну. Язгач алып килергә, мин нәрсәгәдер тозлыга тарта башлады. Да? Өйдәге бөтен кыяр банкаларын ашап бетердем инде. Да. Балаларның мәктәпкә алып барасак бурларын ашап бетердем. Так, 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 так. Хәзер хатын күрмәсен дип төнлә торып мич кимерәм. Мич кимерәсең, да, да. Да. Так, так. Корсак үсә. Ага. Менә гер кебек аска тарта. Ага. Укшыта. Ага. Чәч коела. Кырын. Точно коела. Пломбаларның рәте калмады. Нишләргә икән әле? Нәрсә булды миңа? Кара, Госман, укшыта дидеңме әле син? Укшыта. Укшыта. Фу, ис килә синең аракы исең, мин әле ис сизмидер идем бит. Ис сизә башладым. Чәч коела. Коела. Пломбаларның рәте юк. Юк. Корсакны герсеман арт аска тарта. Тарта шул. Әйе. Мич кимерәсең. Кимерәм? Ага. Тозлыны ашыйсың. Әйе. Ә нәрсә булырга мөмкин? Так, Госман, значит, синдә рахит. Син үзең рахит. Кая миндә рахит булсын? Доктор Айболит. Безнең нәсел үгез шикелле таза. Нинди рахит? Госман, извини, конечно, рахит булмаса, значит, син авырлы. Мин авырлы. Чыкындың мәллә? Кешелек дөньясы миллион ел яши хәзер. Берәр ирнең бала тапканы бармы? Сарсаз авылыннан Госман гына бала тапкан ди. Ну, Госман, значит, авырлы булмасаң, значит, рахит инде. Ну, сойла инде икесенең берсенә. Лучше рахит. Алай димә, Госман. Менә минем хатын име, 9 ай интекте менә. Укшый, тозлыны ашый, мич кимерә. Ну, пломбалар коелып беттер, чәче оча гына инде бетсәң. Соң минем дә хатын шулай әйтте, беләм бит мин аны. Минем хатын да биш бала тапты, слушай. Ну ведь миндә ничек авырлы булырга мөмкин ир кеше? Чыкындыңмы әллә? Ну, шулай да шикләнәм, Гали. Кемнән? Кемнән түгел, нәрсәдән диген? Ну, нәрсәдән, әйе. Бер көнне бит син районга медосмотр үтәргә киттең. Ә? Иптәш калмагач, бу аланлыкка бер үзем бер ярты күтәреп килдем. Ну. Салып утырам әйбәт кенә болай. Карыйм тегеннән безнең утыра торган имән өстенә ниндидер ялтыравык әйбәт әйбер килеп чыкты. Ну. Карасам әйбәтләбрәк әкрен генә төшеп утырды. Әйе. Имән төбенә кетәклек кадәрле шундый зур бер оча торган тәлинкә. Оча торган тәлинкә? Ха? Урмандамы? Ник урманда иде? Госман, саташып утырма әле. Тәлинкә урманда очмый ул. Минем кухняда гына оча. Мин сине кухняда очканын беләм аның тәлинкәнең. Э. Бу настоящий тарелка. Да. Да. Не может быть. Эченнән бер инопланетян килеп чыкты, какой-то зур башлы, име? Не может быть. Шунысы хикмәт. Минем белән татарча сөйләшә башлады. Госман дип белеп сөйләшә. Не может быть. Сөйләшеп киттек малай тегенең белән. Болар Ая. Сириус дигән планетадан Айга барышым ди. А. Кодаларга кунакка барам ди. Не может быть. Да. Как раз безнең имән турында тегеләрнең горючие беткән. Госман, нәрсә сөйләп утырасың? Безнең авылда хәзер солярканың 3 ел булганы юк. Нәрсә сөйләп утырасың син? Я, аларның ул тәрилкәсе солярка белән йөрми икән. Ә нәрсә белән йөри? Тирес белән. Не может быть. Ha, авыл башындагы Санияләрдән ике капчык тирес урлап алып килеп биргән идем. Э. Шул хәтле сөендеме? Э. Тәлинкәсен алып керде. Кара, Госман. Ә? Тәлинкәдә балага уздыңмыни? Да моны миңа белергә кирәк бит инде. Мин буш вакыт утырам ярты сәгать. Акылсыз сүзләр сөйләп утырма әле. Алып кердем алай тәрилкәсен, әйме? Салып бирде космическийны. 75 градус. Госман, Да? салдырып балага уздырдымыни? Да моны миңа белергә кирәк. Ну тукта инде тукыран саман хаман бер сүзне, сөйләп бетерим әле. Ну давай. Тегеләрнең тарелка эчендә невесомость икән. Не может Ha, быть. төкергән инде малай, төкереп җиргә төшми. Не может быть. Ну, аларда аракыны рюмка белән, стакан белән эчү юк икән. Ә нәрсә белән эчәләр? Менә шулай агызып торды име мин суырып. Не может быть. О! Понимаешь? А, Ну, мин әйтәм, закускагыз юкмы дигән идем. Э. Закуска урынына бер яшел таблетка каптырды. Менә шуннан шикләнәм. Бер заман аңы бер әйбер хәтерләмим. Алар нык тайынып киттем, тегеләр очып киткән. Ярты да шунда, закуска да. Ну, корсак үсә башлады. Ни булган бу? Көн үсәсен, төн үсә, слушай. Нәрсә булды? Шартламасын дип куркам мин. Нишләп йөрисең син, атлы казак сыман? Утыр әйдә. Менә Госман, мин шуны уйлап торам әле. Каян чыгарып икән бу бала? Тукта әле. Син миндә все-таки бала бар дип уйлыйсыңмыни, хайван? Ха? Син дуңгыз, ник аракы эчтең? Монда болай да тыгыз. Суларга һава җитми. Еще синең аракы исең җенне чыгара. Как только выйду, урою. Кем бар монда? Әти, имән янына бар. Әти ди. Моның анасы кем була соң? Бу нәрсә булган? Ha. Неужели мин балага узганмын? Үлә, оят бит, ә? Моны авылда белсәләр, моны илдә белсәләр. Нәрсә эшләргә икән, Гали? Нәрсә эшләргә дип балаң чакыргач барасың инде имән кырыена. Нәрсә үзең җырып торасың миннән көлеп? Лучше тишек тошыкларыңны капла, сине дә уздырмасыннар. Кереп чыгам мин, Гали. Давай. Давай, китмә бер кая. Если что, минем гаиләне карасын, берәр нишләтсәләр. Ага. Бисмиллahirrahmanirrahim. Аллага тапшырдык. Чаптым синең гаиләң генә карасы бар иде монда, е. Котылдым. Котылдым. Кая балаң? Тегендә имән кырыена килүгә маңгайга нәрсә белән суктылар. Әйе. Или тарттылармы, белмим. Бер әйбер хәтерләмим, менә корсак шар шиңгән сыман шиңеп бетте. Ана теге чыкты. Менә шушы. Без шулай эксперимент үткәрәбез. Хатынын хөрмәт итмәгән ирләрне сыныйбыз. Синең хатының 5 бала табып, син бер мәртәбә чәчәк тотып килгән кеше түгел. Түгел шул түгел, белмәдем бит, белмәдем, бармадым. Әле мин сине 3 көн генә авырлы хатын-кыз көнендә калдырдым. Рәхәтме? Юк, юк, бүтән алай әйтмәгез, зинһар. Хатын-кызлар 9 ай балаларын йөртә. Хатын-кызларның кадерен белегез. Синең дә хатының роддомда ята. Бармасаң, сине дә балага уздырам. Нәрсә, Гали? Үгезгә алып барган тана сыман катып калдың, а? Курыктыңмы? Менә мин аңларга тиеш, нишлибез? Чаптык, чаптык! Роддомга! Әйдә! Кайда? Роддомга чаптык, роддомга! Туктале. Һа, Роддом кайда соң ул? Кайда роддом? Белмим. Мин дә белмим бит. Ну мин хәзер главный хатынга чәчәк алам, чәчәк хатынга. Һа, мин дә чәчәк алам. Сиңа нәрсәгә? Берәрсенә бирермен әле. Балага узасы килми. Әйдә, алабуга чаптык роддомга.